Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина, исәнмесез? Яшелләндерәбез һәм яшәрәбез. Азнакай районында масса күләм агач утырту эшләре алып барыла. Физкультура дәресләрендә футболчылар әзерләячәкләр. Бөгелмә халык театры 20 еллыгын билгеләп үтә. Табигатьне яшәртү, яшеллекне арттыру кешелек яшәешендә зур роль уйный. Республика буенча масса күләм агач утырту эшләре алып барыла. Азнакай хакимияте һәм халкы мондый чарага бик җитди карый. Биредә Татнефть компаниясе ярдәмендә зур экологик проектка нигез салынган. Шәһәрнең Монолит микрорайонында эш кайный. Биредә бүген агач утырту өмәсе. Бу эшкә иң беренчеләрдән булып территориаль иҗтимагый үзидарә җитәкчеләре, урман хуҗалыгы хезмәткәрләре, 1 номерлы гомуми белем бирү мәктәбе, гимназия мәктәбе коллективы килде. Әлеге мәктәпләрнең экологик класслары да бар икән. Өмәдә шулай ук Маяк редакциясе хезмәткәрләре, экология хезмәткәрләре, шәһәр башкарма комитеты һәм шулай ук бу районда яшәүчеләр дә чыкты. Агач утырту акциясе биредә ел сайын үткәрелә, үсентеләр белән урман хуҗалыгы тәэмин итә. Үсентеләрнең сыйфаты да бик яхшы. Агачларны карап, тәрбияләп үстерәләр, суны да вакытында сибеп торалар. Менә шулай дәррәү килеп агач утырту яшелләндерү программасы башкарылды. Агач утырту ул һәр кешенең изге бурычы дип саныйм мин, диде шушы микрорайонында яшәүче Нурия Хазипова. Менә шушы без утырткан агачлар киләчәктә матур булып үсеп китәр, биредә парк булыр дип көтеп калабыз. Шушы микрорайонны яшелләндерүдә өлеш кертү белән мин бик шатмын дип сүзен йомгаклады Нурия ханым. Рәхмәт әйтәсем килә барлык менә шушы агач утыртуда катнашкан кешеләргә. Монолит микрорайонында агачлар утыртуда шәһәр советы депутаты Хадиев Тахир Галимҗан улы, Азнакай муниципаль районы башлыгы Шайдуллин Марсель Зөфәр улы да катнашты. Аларга мәктәп укучылары ярдәмгә килде. Ел сайын без 300 меңнән артык район буенча Азнакайда, авылларыбызда, Актүбәдә шулай агачлар утыртабыз, өмә ясап, оешмалар белән, үзебезнең мәктәп балалары белән, укытучыларыбыз белән шушы эшне инде башлап җибәрдек. Хәерле сәгатьтә изге ай, Рамазан айы бит инде. Шуңа күрә агачларыбыз үссен. Анда инде су сибәргә кирәк, карарга кирәк. Менә бик зур рәхмәт Татнефть җәмгыятенә, Татнефть оешмасына, үзебезнең генераль директорыбызга Маганов Наил Фатшка олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Безнең районыбыз буенча бер зур программа бар. Менә 20 мең гектар майданда без 4-5 елда агач утыртырга тиеш, Алла бирсә, ул эшне башланды. Менә бу ел инде 1,5 гектарда. Бу 1,5 гектар бу инде бик зур площадь майдан. Шушы эшне без башладык. Татнефть җәмгыяте менә үз өстенә алды. Бүтән чыгымнарны, шушы агачларны да бирәләр. Техника буенча да бер проблема да юк. Безнең казылма байлыклар елдан-ел кими. Ул күмер булмасын, нефть булмасын, газ булмасын. Табигать мәңгелек. Менә шушы табигатны, шушы кояш нурын хәзер органик матдәләргә әйләндерә торган бары тик яшеллек, үсемлеклеген әйтәләр. Менә бу өлкәдә бүгенге көнне биотехнологияларның алдын алымнарын Татнефтьнең аны җитәкчеләре, белгечләре бик дөрес итеп аңлыйлар. Һәм менә монда 20 мең. Аларның күз аллап торалар 200 мең гектар күләмдә агач утыртырга алларына шушындай зур бурыч куйганнар. Бу буш сүз түгел. Менә мондагы мәктәптә инде хәзер төрле лабораториялар оештырыла. Шушы лабораториялар Татнефть тарафыннан 2 лаборатория алынып бирелде. Буларда кыш дәврендә балалар нинди менә агачларның ничек үсүен һәм аларны инде әйтергә кирәк, менә клонирование дип әйтәбез. Алар тизрәк үсә торган, менә шушындай аларның хәзер инде төрлеләрен сайлап алып, шу безнең җирлеккә яраклыларын сайлыйлар. Балалар фәнгә дә яраклашалар һәм заманан таләбенә тәңгәл киләләр. Чөнки менә нефть ул мәңгелек түгел. Ә менә агач, аннан үсемлек, микробиология, менә шу биотехнологиялар алар безнең киләчәгебез. Менә шушы өлкәдә республикада бүгенге көнне миңа калса тотрыклы эш бара һәм аның киләчәге бар. Бүген утырткан агачларның киләчәктә урман булып шаулавын барыбызга да күрергә насыйп булсын дип теләде район башлыгы. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Экология көнен бәйрәм итү һәм экологик конкурслар уздыру кысаларында Азнакай муниципаль районы һәм шәһәре балалар бакчаларында күп кенә чаралар булып узды. Шундый бакчаларның берсе хакында тулырак мәгълүмат.
Азнакай шәһәренең 8-нче Ояшык балалар бакчасында экологлар яшь сакчылар дигән муниципаль конкурс үтә. Балалар бакчасы 2016 елдан бирле экологик тәрбия юнәлешендә эшли. Һәр елны балалар бакчасы базасында экологиягә багышланган төрле чаралар үткәрелә. Конкурслар, зональ семинарлар, конференциялар, ата-аналар җыелышлары, түгәрәк өстәлләр, КВНнар. Экологик тәрбия өлкәсендә бик күп уңышлар да бар. 2017 һәм 2019 елларда «Эколидер» дигән республика конкурсында балалар бакчалары арасында 1нче урын, 2018 һәм 2020 елларда «Эковесна» дигән республика конкурсында шулай ук 1нче урынны яулаганнар. Бу безнең зур уңышларыбыз, безнең тырыш хезмәт нәтиҗәсе. Төрле акцияларда, конкурсларда катнашмыйча гына мондый җиңүләргә ирешеп булмый, диде методист психолог Вахитова Рәмилә Искәндәр кызы. Табигатьне саклау темасын яктырткан музыкаль программа Җиһаншина Гөлназ Азват кызы җитәкчелегендә узды. Нефтьнең җиргә һәм барлык җан ияләренә карата файдасы һәм зыяны темасына Зурлар төркеме тәрбиячесе Вәлиуллина Миләүшә Марс кызы балалар белән тәҗрибәләр үткәрде. Ә урта төркемдә күңелле чирәмлек әзерләү шөгыле күрсәтелде. Тәрбиячеләре Хамзина Светлана Сәгыйть кызы, Лутфуллина Гөлнара Борис кызы. Очень часто Безнең балалар бакчасында экологик тәрбия бирү өстендә бик күп эшләр алып барыла. Республика күләм муниципаль чараларда һәр даим катнашып киләбез. Һәр вакыт алдынгы урыннарны яулыйбыз. Бакчабызда экологик сукмак булдырылды. Әлеге сукмак буйлап балалар сәламәтләндерү, танып белү һәм эстетик тәрбия алалар. Хәзерге вакытта Ояшык балалар бакчасы республика күләмендә бара торган «Эковес» дигән конкурста катнаша. 2 биремен эшләп җибәргәннәр инде, 3нче биремне җибәрергә әзерләнәләр. Ә без исә аларга бары уңышлар телибез. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Нефтче хоккей клубы уен сезонын тәмамлады. Сезон өчен рәхмәт шоу матчын үткәрү матур традицияга әверелде. Бу юлы оештыручылар чарага креатив яктан килделәр һәм бик күп кызыклы кич булды. Жанатарлар Рамиль Малдинов һәм Максим Давлетшин бу уенда үзләрен тренер буларак сынады. Тәҗрибәле хоккейчылар уены белән яшьләр командасыннан Айдар Нәҗметдинов, Алик Зяблов һәм Раил Насыров идарә итте. Беренче чорда командалар бер-берсенә җидалга керттеләр. Матур голлар да гадәти булмаган булитлар да булды. Бүгенге уен дәртле, кызыклы булды. Тамашачылар да күп килде. Бүгенге уен безнең жанатарлар өчен үткән сезонны искә төшереп, киләсе хоккей сезонына әзерлек булып тора. Егетләргә иң мөһиме сәламәтлек телим, имгәнүләр булмасын. Көчле рух һәм бары тик алга гына барсыннар. Беренче тәнәфестә алып баручылар 3 күңелле конкурс үткәрделәр. Башта боулинг булды. Аның шартлары буенча командаларның бер әгъзасын турышка утыртып, без буйлап куып йөрттеләр. Аннан соң хоккейчылар һәм яшь фигуристлар батылы булды. Кыз бала өлкәннәргә күнегүләр күрсәтте, алар аның артыннан кабатларга тырыштылар. Пока Эдуард Анатольевич с этим справляется лучше, у Динары нога кривовата. Так. Эдуард Анатольевич, по-моему, больше прокатился, чем Динар, да? Тәнәфес тәмамланыр алдыннан бездә аркан тартышы булды. Мастерлар белән Нефтяник 2013 командасы уйнады. Әлбәттә инде нәниләр абыйларын җиңделәр. На счет 3. Готовы? Готовы? Ну, давайте посмотрим, как у нас закончится конкурс перетягивания канатов. Мальчишки изо всех сил стараются, падают и выигрывают они этот конкурс. Сез уңайыннан нәниләр безгә ветеран хоккейчылар урынына чыктылар. Бәләкәй хоккейчыларның уеныннан, аларның тизлегеннән күзләр камашты. Миңа аларның уеннары бик ошады. Кызганыч, овертайм вакытында гол керттерделәр. Ә гомумән алганда уен әйбәт узды. Уен вакытында дулкынландыргыч моментлар да булды. Һөҗүмче Даниэль Насыбуллин матч барышында Нефтяник командасының кара майкасын ак төстәгесенә ветераннарны кына алмаштырды. Шулай итеп, ул профессиональ хоккейдан китүе турында хәбәр итте. Яхшы сезон. Яхшы, шулай ук бераз моңсу мизгелләрдә булды. Булар бөтенесе дә узган сезонда калды. Алда яңа сезон көтә, яңа уеннар. Беренче чиратта сәламәтлек, көч-куәт туплап, ял итеп, энергия запасын алып, алга барырга кирәк. Рәсми өлеш тамамланганнан соң традиция буенча безгә барлык жанатарлар чыкты. Яраткан уенчылар белән фотога төшеп, алардан автографлар алып, хоккей яратучылар озак таралыша алмадылар. Болельщикам хотелось бы сказать огромное спасибо за поддержку. Жанатарларга ярдәмнәре өчен зур рәхмәт әйтәсе килә. Без аларның ярдәмен һәрвакыт тоябыз. Уеннар өйдә булганда сүз белән әйтеп булмый торган көч сизелә. Без сезнең өчен уйныйбыз, бергә калыйк, рәхмәт. Алда яллар тәнәфес.
Аннары яңа сезон, яңа уеннар көтә. Демәк, Нефть шәһәре командасына көч һәм яңа җиңүләр теләргә вакыт. Асламирова, Мария Китаева, Дилдар Гимаев, Яңалыклар вакыты, Лучерме телекомпаниясе. Физик тәрбия дәресләре хәзер тагын да мавыктыргыч һәм кызыклы. 16-нчы мәктәптә кечкенә сыйныф укучылары чын футболчылар кебек профессиональ тренер белән шөгыльләнделәр. Балалар, яшүсмерләр спорт мәктәбе укытучылары футбол буенча мастер-класс үткәрделәр. Тулырак алдагы минутларда. 16-нчы мәктәпнең 3-нче сыйныф укучылары физкультура дәресенә килделәр һәм чын тренировкага эләктеләр. Хәзер алар чын спортчыларны ничек әзерләвен үзләре белә. 2020 елда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов каршында республика хөкүмәте һәм Россия Федерациясе спорт министрлыгы белән мәктәпләрдә футбол үстерү, әлеге төргә күбрәк балалар җәлеп итү буенча килешү төзеде. Хәзер безнең шәһәрдә балаларны футболга җәлеп итү буенча пилотлы проект старт ала. Бүген бу программаны беренче булып 16-нчы мәктәптә гамәлгә куя да башладык. Монда без үзебезнең футбол буенча яңарышларны башлап җибәрәбез. Командаларга бүленеп, тупны капкага кертергә тырышканчы, элементлар һәм техниканы эшкәртү мөһим. Күнегү бүген гади тупны йөртүдән башлыйбыз, аннары әйләндереп тәгәрәтәбез. Һәм безнең төп максат координацияны үстерү. Аннан соң без икенче этапка күчәбез, тупны бирү, башка уенчыга бирергә өйрәнәбез. Очрашуда катнашкан һәр бала тренерларны игътибар белән тыңлады һәм аларның биремнәрен үтәде. Кызлар да, малайлар да футболны уйнарга гына түгел, ә дөрес итеп уйнарга кирәклеген аңлады. Мондый дәресне алар озак истә тотачак. Күп санлы күнегүләр үтәлсә дә, укучыларның көч һәм энергиясе тулы. Алар капкачыны җиңәргә омтыла. Журналга әлбәттә бишлеләр куелды, ләкин билгеләр мөһим түгел, ә алынган уен тәҗрибәсе кадерле. Футбол. Миңа дәрес ошады, бу бик күңелле иде. Бигрәк тә соң футбол уйнавы рәхәт булды. Мин физик тәрбия дәресләрендә футболны яхшы уйнарга тырышачакмын. Кемдер инде бу спорт түре белән күптәннән шөгыльләнә. Аларның классташлары да тренировкалар җиңел бирелми икәненә инана алганга сөенә. Мин футбол белән 5 ел шөгыльләнәм. Балалар бакчасыннан ук миңа бик ошый. Футболга йөргәнгә реакцияны шомартасың, йөгерү тизәя, үсәсең. Миңа тренировка бик ошады. Минем барлык классташларыма да ошады. Бөтенебез бүген футбол белән шөгыльләндек. Барысы да яхшы уйнады һәм тренерларга күңелле тренировка уздырган өчен бик зур рәхмәт. Мин дә футбол белән шөгыльләнәм. Минем классташлар өчен бу файдалы булды. Алар беренче тапкыр футбол белән шөгыльләнеп карады һәм алар да хәзер уйнарга өйрәнәчәк. 29 апрельдә Әлмәт драм театрында бу сезонда тагын бер спектакль премьерасы көтелә. Испан драматургы Алехандро Касананың «Утренняя фея» или «Та, которую не ждали» пьесасы буенча Сөюнең соңгы бүләге спектаклен куярга тулы әзерлек бара. Спектакльне Россия буенча танылган якут режиссеры Сергей Потапов әзерли. Үткән җомгада театр сөючеләре белән режиссер очрашуы булып узды. Сергей Потапов үзенең тирән мәгънәле театр спектакльләре һәм кинокартиналары белән билгеле. Дөньяга ачык карашы, кысаларсыз, ирекле, ниндидер стереотиплардан азат иҗаты белән аерылып тора. Ул Алтын битлек театр премиясы лауреаты. Венгрия тәнкыйтьчеләре режиссерны Якутия Тарантиносы дип атаганнар. Париж, Хакасия, Казахстан, Үзбәкстан һәм дөньяның бик күп театрларында үзенең постановкалары белән танылган режиссер инде 3 атна Әлмәт артистлары белән эшли. Бөгелмәнең татар мәдәният үзәге 13 үзешчән сәнгать түгәрәген, 13 төрле иҗади клуб һәм сәнгать оешмаларын берләштерә. Әлеге бакчаның түрендә Бөгелмәнең театр сәнгатенең йөзек кашы татар халкының горурлыгы булган Бөгелмә халык театры урнашкан. Быел ул үзенең 20 еллыгын билгеләп үтә. Җимерелгән мәхәббәт, сынган язмышлар, авыл җирендәге авыр тормыш. Булар барысы да Фуат Садриевның безнең авыл кызлары әсәре буенча куелган спектакль күренешләре. Артистлар биредә хатын-кызларның бөек ватан сугышы вакытында булган тылдагы хезмәтен, тормышын күрсәтә. Кызлар, нормамызны түбәнешләр хисабына үтәгәнсез. Кәримә, сине дә ташбакага утыртып кешелмичә булмас. 21 сутки белән калгансың. Әлеге әсәрне Бөгелмәнең татар мәдәният үзәгендә эшләп килгән халык театры сәхнәләштергән. Быел без татар мәдәният үзәге каршында эшләп килгән татар халык театрының Исхар дип аталган театрның 20 еллыгын билгеләп үттек. Әлеге 20 еллык зур датага без Фуат Садриевның безнең авыл кызлары дип аталган спектаклен әзерләдек. Без аны пандемия килеп чыккач инде бик күрсәтелмичә торган идек. Менә хәзер әзрәк дөньялар йомшаргач
халыкка да күрсәтәбез, мәктәп балаларына да, авыл халкына да инде. Гыйльми Ямал ролендә Клара Гайсина. Бу рольне үзе сорап алган, костюмнарын да үзе әзерләгән. Театр тормышы белән ул күптән таныш. Яшьрәк чакта Минзәлә театрында эшләдем дип сөйли ул. Хош килерлек рольләр булса, рәхәтләнеп уйныйм. Театр миңа ул дәрт бирә. Театр ул минем өчен үзе бер тормыш. Театр сәхнәне яратам. Рольләрдә мин нинди рольләрне, характерны рольләрендә яратам, комедияларында яратам, трагическийларында яратам. Мин әле менә бирелгән ролемне, Гыйльми Ямал ролен безнең авыл кызлары спектакленнән бик яратып уйныйм ролемне. Быел коллектив халык театрының 20 еллыгын билгели. Театрның репертуары шактый бай. Төрле елларда төрле спектакльләр сәхнәләштерелгән. Өстенлекне драматург Туфан Миннуллинга бирәләр. Аның әлеге сәхнәдә 6 кызга бер кияү, моңлы бер җыр, йөрәк майым, әниләр һәм бәбиләр спектакльләре дөнья күрә. Быел без үзебезнең шәһәребезнең зур юбилеен әзерләнәбез каршы алырга августның азагына Аллаһ буерса. Һәм инде без Туфан Миннуллинның Әлдермештән Әлмәндәр дигән пьесасына тотындык. Артистларыбыз бар, теләгебез зур, халкыбызга хезмәт итү теләге, тамашачыбызны шатландыру теләге һәрберебезнең күңелендә менә ут булып яна һәм иншалла менә шушы теләкләребезгә ирешсәк иде, Аллаһ Тәгалә безне ярдәменнән ташламасын иде дигән теләктә калабыз. 2018 елда Халык театры Туфан Миннуллинның Григорий кияүләре спектакле белән Гран-при яулый һәм Мәдәният министрлыгының бүләге 1 миллион сумлык сертификатка ия була. Бөтен дөнья татар конгрессы исә аларга Төмән өлкәсендәге татар авылларында гастрольләр оештыра. Айгөл Шәрәфиева, Наил Шәрифуллин, Луч, Әлмәт телеканалы яңалыклары. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Уңышлы эш атналары теләп, Миллина Хәсәншина һәм монтажер Илдар Гыймаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.